Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Олгатаба койбір темалар турында кыскача. Кагазлардагы хисап урынына барысында үз күзләре белән күрделәр шолда сәнәгать өлкәсендә эшче төркемнең күчмә утырышы узды. Алкоголь продукциясы китерү каналына шик куелды. Йоршолда фальсификация билгеләре булган алкоголь продукциясын партиясын топканнар. Кызыксындырган сорауга җавапны теләгән һәркем ала алды. Мэриядә торак коммуналь хуҗалык өчен тарифлар өлкәсендәге мәсьәләләр буенча гражданнарны кабул итү узды. Аны республиканың тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе Александр Груничев үткәрде. Шауларның сораулары гомум йорт милкен карап тоту, кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү белән бәйле иде. Моннан тыш, халык коммуналь хезмәтләргә тарифлар үсешен арттыру белән кызыксынды. Другой большой блок, связанный с вопросами граждан, это начисление платежных документов. Это, как правило, самый больной вопрос, который требует ответов, но, к сожалению, на эти ответы мы сразу давать не можем, поскольку они связаны с проверкой платежных документов, которые нам в ходе приема предоставляют граждане. Бирелгән сорауларны тикшерәчәкбез дип хәбәр итте профильле комитет рәисе. Закон бозулар булган җирләрдә җавап бирербез. Моннан тыш гамәлдәге норматив хокукый актлар кысаларында да чаралар кулланылачак дип билгеләп үтте Александр Груничев. Кагазлардагы хисап урынына барысында үз күзләре белән күрделәр. Шолда сәнәгать өлкәсендә дәүләт программаларын гамәлгә ашыру һәм Татарстан икътисадына федераль акчалар җәлеп итү буенча эшче төркемнең күчмә утырышы булды. Очрашу җиһазлар базасы шәхси сәнәгать паркы базасында узды. Чарада минем хезмәттәшем дә катнашты. Хәзер җитештерүчәнлегенә бәйле киңәшмәләр цехларда һәм предприятиеләрдә узачак дип уртаклашты Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина. Булар барысында кире элемтә булдыру, казанышлар һәм проблемалар турында хезмәткәрләрдән белү өчен эшләнә дип билгеләде ул. Больше ни одного совещания в кабинете мы делать не будем. Так как промышленность – это цеха, это фабрики, это новые производства, значит, вот здесь мы должны подводить итоги и, в общем-то, ставить различные вопросы на будущее. Киңәшмәдә катнашучылар төзелеш металл конструкцияләр җитештерү эшләнмәләрне эшкәртү предприятиеләренең эше белән таныштылар. Ягулык баклары заводын карадылар. Бүген биредә төрле сыйдырышлы ягулык баклары җитештерәләр. Россиядә бу цехка конкурентлар юк дип ассызыкладылар. Основная наша конкурентность, что мы можем производить до 70 тысяч баков, а другие предприятия могут производить максимум 5 тысяч баков. Это то, что мы можем покрывать все нужды. Вот в чем наша основная конкурентность. То есть мы можем, допустим, взять даже компанию МАЗ, да, мы можем закрыть все ее потребности, абсолютно все. А другие компании такие не смогут. Но это для нас будет нагрузка всего лишь 10%. Хәзерге вакытта җитештерүдә 50 эш урыны нигездә яшьләр эшли, аларны роботлаштырылган линиядә эшләүнең барлык нечкәлекләренә өйрәтергә мөмкин. Предприятие – это прежде всего люди, это прежде всего условия труда. И на самом деле, как мы видим, сейчас создаются шикарные условия. И молодые люди, и немолодые люди с удовольствием сейчас идут именно в рабочие профессии. Здесь им представляются специальные условия труда, есть различные социальные внутренние программы. Также обучают на работе современными, роботизированному оборудованию. То есть на самом деле работать сейчас очень интересно. Җитештерүне камилләштерү өчен дәүләт акчалары җәлеп ителә. Агымдагы елның 9 аенда Татарстан предприятиеләре дәүләт программалар кысаларында 50 миллиард сумга якын федераль акча алган. Шул исәптән сәнәгатьне үстерү һәм аның конкурентлыкка сәләтлеген арттыру программасы буенча 44 мең миллиард сум һәм сәнәгатьне үстерү фондының тагын 5 миллиард ташламалы заемнары дип билгеләп үтте Альфия Кагогина. Поставили себе задачу, как нам увеличить количество малых технологических компаний, они имеют мощную систему поддержки. Как наши обрабатывающие производства, средние предприятия обрабатывающих производств подключить к государственным мерам поддержки. Как нам такие индустриальные промышленные парки частные довести до федерального уровня, чтобы пользоваться, опять же, федеральными мерами поддержки в полную меру. Меры государственной поддержки, они очень важны. Да, наши предприниматели очень активно работают самостоятельно, изыскивают свои средства, уменьшают свои затраты, реализуют проекты, но благодаря государственной поддержке они могут это сделать гораздо быстрее. Шолда мондый күчмә киңәшмәләрне даими үткәрергә планлаштыралар. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, яңалыклар.
Эшләмәүче чалалар 57 мең сумнан артык акча алырга мөмкин. Бу хакта хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә социаль яклау идарәсе җитәкчесе Ленар Шакиров хәбәр итте. Түләүгә кереме яшәү минимумыннан түбән булган гражданнар исәп тота ала. 2024 елга Татарстан Республикасында бер кешегә исәпләнгән яшәү минимумы күләме 13 мең сумнан аз гына артыграк тәшкил итә. Тулырак калдагы минутларда. Социаль ярдәм күрсәтү мәсьәләсе буенча гариза белән эшкә урнашканчы мөрәҗәгать итәргә кирәк. Социаль яклау идарәсе башлыгы Ленар Шакиров сүзләренчә, 14317 сум күләмендә беренче түләү халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә Россия эше порталы аша эшсез сыйфатында теркәлгәннән соң башкарыла. Вторая выплата в размере также 14317. Это все, уважаемые коллеги, идет плюсом к основной зарплате, производится при трудоустройстве. Третья и четвертая выплата, также 14317, также плюсом к заработной плате осуществляется в течение 2 месяцев с даты трудоустройства. 4 айда түләүләрнең гомуми суммасы 57268 сум тәшкил итәчәк. Гражданнар эшкә урнашканда социаль ярдәм күрсәтү турында гаризаны я Россиянең дәүләт хезмәтләре аша, я социаль яклау идарәсенә җибәрә алалар. Подчеркиваю, финансовые ресурсы на это заложены в бюджетах Российской Федерации и в бюджете Республики Татарстан. Поэтому возможности для получения мер социальной поддержки сегодня в городе Набережные Челны для многодетных семей и для тех, кто может работать в рамках социального контракта, есть. Күп балалы гаиләләргә торак һәм коммуналь хезмәтләр өчен түләүгә, 6 яшькә кадәрге балага дарулар сатып алуга, мәктәп балаларына юл йөрүгә чыгымнарның 30% күләмендә субсидияләр рәвешендә социаль ярдәм чаралары күрсәтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йоршолда фальсификация билгеләре булган алкоголь продукциясе партиясын тапканнар ГЭС бисәсендә полиция хезмәткәрләре йөк ташучы машина йөртүчене туктаткан. Толырак хәбәрчебез материалында. Фальсификация билгеләре булган партияны оператив эзләү һәм профилактик чаралар уздыру кысаларында алганнар. Полиция хезмәткәрләре Чаллы шәһәренә һәм күрше республикаларга алкоголь продукциясе китерү каналына чик куя. Контрафакт билгеләре белән йөк ташучы машина йөртүчене тоткарлау ГЭС бисәсе районында беренче юлда узган. С места происшествия изъята алкогольная продукция, водка, коньяк различных наименований, безакцизных марок. Общий объем изъятой продукции составил более 860 литров. Хәзерге вакытта экспертиза планлаштырылган, моннан тыш әлеге законсыз эшчәнлеккә катнашы булган барлык затларны ачыклау эше дәвам итә. Лилия Гатина, Елена Камалова, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Народный артист России Константин Райкин. 15 октября. ДК «Энергетик».